Кыл. Ул, коркып, дошман алдында калтырап күтәрде кулларын. Сугышның иң кызган чагында ташлады кулыннан коралын. Дошманы сүгенә, җикренә, кулларын кайырып бәйләде. Өстенә тау хәтле йөк тиеп, камчылап тылына әйдәде. Ул бара, кан юа җилкәсен, камчы һәм дошманы игеннән. Шәм кебек тез буе, ни эшләсен? Көянтә шикелле бөгелгән. Кешелек сыйфаты бу чакта, әйтегез, бармы бу мискендә? Аягы, куллары һәм хәтта җаны да хуҗасы иркендә. Юк сиңа кешечә көн итү. Бикләдең син гомер юлыңны. Дошманы алдында егетем. Бер куркып күтәргәч кулыңны. Я сугыш син, яклап хаклыкны. Я сайла кызганыч кыллыкны. Беренче ел нинди данлыклы, икенчесе нинди хурлыклы.